Assalamu alaikum muhterem milletteshler. Halkımız kaydağını yaşasa da tuğan tilimizni, gırıf adetlerimizni saklap kalı için çok diğemeller başkara. Olar bilen biz sizi de tanıştırıp barabız. Siz Tatarlar tapşırın karısız. Bugünkü çıkarılışta. Magnitogorski'da Tatar tilini tügereklerde öğreneler. Biz Uruslar jirliginde yaşayız. Bizge kübürek aralaşırga gerek Tatarstan bilen. Milletimizin otaklı oğlu Kamil Davlikamov. Tuğan avulumda yakşı zor meçit koydum. Bir yakşı haziretini taptık. İjavda Halklar Dostluğu Alleyesi. Estirxanda Tatar bistesi. Bu meşit özü tüzülüşü bilen en bırıngı meşitlerinin Astirxanda bulup hesaplana. Bu meşit tüzülgen 1824 yılda Nur Sultan'dan temli hüner ustası Naile Ahmerova. Мен де Наилападан рухланып, sizge кадерле тамашачылар, үзем пешергән йөрәгемне бүләк итәм. İnge yartı asır. Үзегезнең бөтен тукымыгызга, балаларыгызга, оныкларына бәхет. Россия төбәкләрендә татар телен укыту бары тик җирле иҗтимагый оешмалар көче белән генә алып барыла. Урыннарда мәктәп укучылары, яшьләр һәм өлкәннәр өчен бушлай татар теле курслары эшли. Яңа уку елында Чиләбе өлкәсенең Металлурглар шәһәрендә татар телен өйрәнү буенча эш түгәрәк эшләячәк. Магнитогорскидагы безнең хәбәрчеләребез укытучылар белән очрашып, аларның эше турында тәфсилләбрәк белеп кайтты. 2019-20 уку елларында шәһәр мәктәпләрендә татар теле дәресләрен кертү максатында җирле җәмәгатьчелек әле ел башыннан актив эш башлады. Кала хакимияте башлыгына хат яздылар, уку әсбапларын сатып алдылар, белгечләр әзерләү өчен акча бүлделәр. Февральдән июньгә кадәр 3 мөгаллимә онлайн ысулы белән Казан Федераль университетында яңа белем алды. Татар телен укыту хукугын биргән дипломны укытучыларга җәй көне алкышлар узату астында тапшырдылар. Bütün күңелен биреп укытырлар татар теленә, әдәбиятына. Уку елы башланырга бер ай кала Милли мәдәни мөхтәрият үз үтенеченә шәһәр башлыгыннан җавап алды. Анда татар тел дәресләре кертелмәве, өстәмә белем бирү программасын эшләү турында хәбәр ителә. Мәктәпләрдә беренче кыңгырау шыңлады. 30 елдан артык Магнитогорскиның 61-нче мәктәбендә музыка укытучысы булып эшләүче Светлана Велина октябрь аеннан туган телне өйрәнү түгәрәген алып барачак. 8-9 бала хәзер дә риза. Алардан башка әниятеләре дә телиләр, үзләре дә укырга. Техника булыша безгә инде. Шуның өчен мин уйлыйм, бик зур проблемалар булмас укытырга балаларны. 43-нче мәктәп шәһәрнең сәнәгать зонасында, социаль мәдәни үзәктән ерак урнашкан. 1936 елда төзелгән бу бинада татар мәктәбе булган. Металлургия комбинатын һәм каланы төзергә Татарстаннан бирегә гаиләсе белән сөрелгән берничә дистә мең татарларның балалары анда белем алган. 40-нчы елларда ул урыс мәктәбе итеп үзгәртелә. 80 елдан соң биредә татар еле яңадан кертелә. Дөрес, әлегә шулай ук түгәрәктә генә өйрәтелә. Если будет увеличение контингента желающих, тогда мы перейдем во внеурочную деятельность, потому что в дальнейшем все равно нужно рассматривать то, что и по закону мы должны в аттестате показать, что национальный язык татарский, он ведется. Поэтому, как только я увижу именно потребность, мы, конечно, перейдем. Потому что на данный момент я не могу этого себе позволить. У меня нет такого финансирования на увеличение часов. Поэтому пока вот как-то так, через кружковую работу. 409 бала белем ала бу мәктәптә. Барлык санның 20%-ын мөселман балалар тәшкил итә. Биредә татар телен өйрәнү түгәрәге 14 әти-әни гаризасы буенча ачылган. Летом я ездил вместе с дедушкой и бабушкой в Казань, и мне там очень понравилось, и я хотела, чтобы дальше изучать татарский язык. Урыс теле һәм әдәбияты укытучысы Эльвира Әлмөхәмәтова ана теле түгәрәген атнасына 2 тапкыр алып бара. Сөйләшергә генә өйрәтәбез әле. На бытовом уровне дигән сымак әти-әниләре белән сөйләшсеннәр инде дип. Безнең китаплар 5-нче сыйныф өчен. Безгә башлангыч сыйныфлар өчен дә китаплар кирәк.
көтіп қалабыз. Бәлки безгә җибәрделәр аларда. Шәһәрнең халыклар дуслыгы йортының татар бүлегендә дә ана теле түгәрәге 25 елга якын тотырыклы эшләп килә. Мөгаллимә Альбина Гафарова татарча сөйләшергә мәктәп укучыларын, яшьләрне, өлкәннәрдә өйрәтә. Түгәрәкләр өчен китаплар, аннары шул китаплар буенча методика булырга тиеш. Җиңел татар телен җиңел итеп укытырга 1 ел арасында китап кирәк безгә. 800 елдан соң Магнитогорск мәктәпләрендә татар теле түгәрәкләрдә булса да өйрәнелә башлады. Аңа махсус дипломлы татар теле укытучылары, тәүге карлыгачлар Альбина Гафарова, Эльвира Әлмөхәммәтова, Светлана Велина зур теләк белән тотынды. Бу юнәлештә шәһәрдә эш башланды гына диләр мөгаллимәләр дә, мөхтәрият агзалары да. Гөлдар Хафизова, татарлар, Магнитогорск. Кайда гына яшәсәләр дә милләттәшләребез хезмәте белән үрнәк. Пенза өлкәсендә яшәүче татарлар элек-электән үзенең абруе белән дан тоткан. Хәзер көндә бу төбәктә татар эшмәкәрләре аеруча күп. Камил Абдулла улы Дәүликамов бу юнәлештә юл яручыларның берсе булгандыр. Пенза өлкәсе губернаторы киңәшчесе һәм төбәкнең хөрмәтле гражданины, Россия Федерациясе авыл хуҗалыгының атказанган инженеры Камил Абдулла улы белән без дә аралашып кайттык. Вот безнең первый секретарь бері китерде мине. Миңа та нинди случайсын. Ну там миңа ниндине бирәләр шундый ничә. Вот. Элке же әгәр кебек бутылкаларга салып предлагать итә торган вакытлар юк иде. Бер гасырлык тарихы булган, бөтен Россиядә генә түгел, элек-электән хәтта чит илләрдә танылу алган Шифалы су оешмасы. Бу тарихи урынны 1992 елда кабаттан төзекләндерүгә нәкъ менә Камил Дәүликамов алынган. Без йөрдек, бактык. Вот бу якта бер нәрсә дә практически юк иде. Монда камышлар үсә иде, вот таллар. И вот бүгенгә кадәр без начали монда строительные реконструкциялар ясап, заводны үзгәрттек. И хәзерге вакытта завод бик шәп эшли. Каменка шәһәреннән 6 чакрым ераклыкта борынгы Кувака авылы урнашкан булган. Элек-электән шифалы сулы чишмәсе белән дан тоткан. Бирегә төрле җирләрдән мусафирлар килеп, бу су белән үз авыруларын давалаган. Саланың хуҗасы граф Николай Ваеков 1913 елда биредә су заводы ачып җибәрә. Уже 14-15 елларда ул уже чыга на мировой рынок. Первый это гастрономический, значит, столица Әтлә, Илке Әтлә иде, яли да может быть Әтлә торганда Париж. И ул тотына Парижга поставлять вот бу суны. Әйе, Кувака суын Парижда да беләләр һәм бик яратып эчкәннәр. Единственное, 1913 елдан сакланды Капташ. Вот. Аны немецкие специалисты, архитекторлар и горный инженер немец. Вот. И, значит, швед-химик. Вот алар спроектировали. Бер гасырлык тарихны саклаучы Капташ галереясы. Бу тоннельне тау эчендә казып төзиләр. 7 чишмә берләшә бу урында. Капташ инде 100 ел дәвамында суның чисталыгын саклаучы урын. Бик аз гына урыннарда суны тикшермичә һәм чистартмыйча сатырга була. Кувака шундый табигый чиста сулы урын. Шулай да оешмада суны лабораторияләрдә һәр даим тикшереп торалар. Суны бик яраталар, суны бик алалар. Вот последнее даже без хәзер уйдыбыз увеличить производство и куярга и тагын зур гына цех кая увеличить еще 1,5 раза производство вот этой минеральной воды. Кувака хәзер Пенза өлкәсенең данлыклы тарихи-мәдәни комплексына әйләнде. Музейга кадәр бар биредә. 10 ел эчендә ул 500 меңнән артык кунакны кабул иткән. Алмания, Япония, Польша һәм башка илләрдән. Бүген Кувака заводының исеме Камил Абдулла улы белән бәйле. Ул җирле эшмәкәрләргә үрнәк күрсәтүче, милли чараларның даими иганәчесе дә. Ну, чынлык әйткәндә, монда 6 авыл татар авылы. Зур авыллар,
Авыллар сибелмиләр, авыллар торалар. Мин туган авылымда яхшы зур мәчет куйдым. Вот. Бик яхшы хәзрәтне таптык. Кайсы Уфадан килеп укып урнашты. Бик авылны тәртипкә салды. Вот. И авыл халкы бик довольны. Елда уздырабыз сабантуйлар. Без аларны поддерживаем, помогаем. Вот. И, значит, напутствие бирәбез, чтобы алар ул елдан чыкмасыннар, адашмасыннар. Вот. Так что шулай бергә тормышны торабыз. Лейсан Хаҗиева, татарлар, Каменка шәһәре, Пенза өлкәсе. Ижау паркларының берсендә халыклар дуслыгы аллеясы ачылды. Анда 15 милли оешма үз пишмагын булдырды. Шул исәптән татарларда милли күптөрлелеккә үз хәбәрчеләребез дә күз салып кайтты. Сүз Фәнзилә Салиховага. Ижау Дендропаркында дуслык рухы хөкем сүрә. Биредә һәр милли оешманың хәзер үз пишмагы, йола гадәтләргә туры китереп бизәлә. 16 майданчык, һәр кайсында җанлылык хөкем сүрә. Дәрәҗәле кунаклар кулында көрәк һәм су сипкеч. Теге яки бу халык үз иткән агачны утырталар. Татарлар чикле укуга әзерләгән, руслар кайын, белоруслар балан, азәрбайҗаннар туя утырта. Шушында ук бер-берсенең гореф-гадәтләре белән дә танышып алалар. Вот раньше в деревне, да, около каждого двора был колодец. Люди общались около этого колодца. Все новости это сам в деревне обсуждали. А теперь вот в деревнях же нет этого. У всех вода в доме, никто не встречается. Вот мы создали этот колодец, да, Сергей Петрович, вот чтобы люди приходили сюда и общались. Татар мәйданы әлегә буш диярлек җирне казып тигезләгәннәр һәм эскәмияләр генә ясап кыйганнар. Әмма ниятләре барлык төрки халыкларны җыярлык урын Сабантуй мәйданы итү. Biz үзебезчә уйлыйбыз, эскәмейкалар тора торган җирдә һәм бәлки генә сәхнә була торган җирдә без агачның спилларын салып сукмак ясыйбыз дип уйлыйбыз. Багана утырту, капчык сугышына бүрәнә килү кебек эшләр көтә. Аларны башкарып чыгарга иганәчләр булышыр дип өметләнәләр. Халыклар дуслыгы бакчасы Рус мәдәнияте җәмгыяте проекты, президент фонды грантын утканнар. Яшелләндерергә чыгымнар шуннан. Татарларга яңарып килүче башкорт оешмасы да ярдәм итә. Безнең башкортлар Удмуртиядә 3000-дән артык кеше яшәй. Әле безнең оешмага килделәр 10-дан артык кына. Ул бик хан. Төрки халыклар дуслыгына мисал Татар, Азәрбайҗан, Үзбәк оешмалары Нәүрүз бәйрәмнәрен бергә уздырып килә. Башкортларның оешу нияте туганга берничә ай гына, хәзергә җыелыр урыннары да юк. Мәгәр гореф-гадәтләр сагына басырга ниятләре якын киләчәктә Шәйхзадә Бабичка багышлап әдәби кичә уздырырга. Дуслык бакчасын ачу тантанасында милли ашлар белән таныштырдылар. Удмуртлар биредә мич куеп, бәйрәмнәрдә үзләренең табани һәм перепичларын пешереп сөйләргә исәпләре. Тарихи ватаны еракларга шушы кичкенә генә җир кисәге үз туфраклары кебек якын булып китәчәгенә шик юк. Ижаудан Фәнзилә Салихова, татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Әстерханда татар бистәсе. Менә бу мәчет үзе төзелеше белән иң борынгы мәчетләрнең Астраханьда булып хисаплана. Бу мәчет төзелгән 1824 елда. Нур-Султаннан тәмле һөнәр остасы Наилә Әхмәрова. Мин дә Наилә ападан рухланып, сезгә кадерле тамашачылар, үзем пешергән йөрәгемне бүләк итәм. Иңгә иң ярты гасыр. Үзегезнең бөтен токымыгызга, балаларыгызга, оныкларыгызга, оныкларына бәхет. Милләттәшләребез дөнья буйлап сибелгән. Кайда гына яшәсәләр дә халкыбыз мәдәниятне, динне, телне күз карасыдай сакларга тырыша. Әстерхан өлкәсендәге татарлар да шул исәптә. Әстерханда татарлар күмәкләп яши торган борынгы Тияк бистәсе бар. Кайчандыр Тияк гөрләп торган. Бистәнең 15 җирендә 15 мәчеттә азан әйткәннәр. Бу традициялар бүген дә дәвам итә. Әстерханга сәфәрләре вакытында безнең Чору төркеме дә шул татар бистәсендә булып, җирлектәге дини тормыш белән танышты. Сүз
Татар тарихында мөһим урын тота. Үткәннәр белән бүгенге чыр-чылбыры өзелмәгән. Без моңа каланың Татар бистәсенә булган сәяхәтебез барышында инандык. Татар бистәсе Әстерханда барлыкка килгән беренче бистәләрдән санала. Биредә электән үк татар базары гөрләп торган. Милләттәшләребез берсеннән берсе мәгърур мәчетләр төзеткән. Әстерханның бүгенге төп мәчете шулай ук татар бистәсендә. Халык телендә бик күп атамасы бар. Кемдер аны Үзәк, Җәмигъ мәчет ди. Икенче берәүләр кызыл кирпечтән булгач, кызыл, төзелешкә Казан сәүдәгәрләре ярдәм иткәнгә күрә Казан мәчете дип тә йөртәләр. Мәчет төзелешен Шәйх Вахаб хәзрәт Алиев үз акчасына башлап җибәрә. 1898 елда Аллаһ йорты үз ишекләрен ача. Иң кызыгы, әлеге мәчет Әстерхан каласында Совет чорында да гыйбадәтханә булып хезмәт иткән. Бары тик 1941-1950 еллар арасында гына ябылып торган. Татар бистәсенең тагын бер мәчете Ак мәчет. Бүгенгә кадәр сакланып калган шәһәрдәге иң борынгы Аллаһ йорты. 1810 елда татар сәүдәгәре Давыт Измайлов төзеткән әлеге таш мәчет урынында элегрәк агач мәчет булган. Гыйбадәтханә соң классицизм стилендә. 1930-1992 елларда башка максатларда файдаланылган. 1992 елда мөселманнарга кире кайтарыла. 2000 еллар башында мәчет төзекләндерелә. Бу эшкә Татарстан Республикасы да үзенең зур өлешен кертә. Әстерхан шәһәрендә 15 мәчет бар. Шуның 11-дә имамнар татар милләтеннән. Ак мәчеттән берничә адым ераклыкта гына урнашкан 3нче Аллаһ йорты Кара мәчет. Кара дип атала, чөнки беренче вакытта гөмбәзләре кара төстә булган. Гыйбадәтханәнең имам-хатибы Юнус хәзрәт Нәбиуллин Казан шәһәрендә туып үскән. Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиуллин шәкерте Бухараның 7 еллык Мир араб мәдрәсәсен 3 елда тәмамлый. Ташкент Ислам институтына керә. 1984 елда Әстерханга юллана. Инде 35 ел шушы мәчеттә имам-хатиб вазифасында. Менә бу мәчет үзе төзелеше белән иң борынгы мәчетләрнең Астраханда булып хисаплана. Бу мәчет төзелгән 1824 елда. Бу мәчетне төзүчесе Нугай кешесе булган. Шуңа күрә бу мәчетне халыкның телендә Нугай мәхәлләсе дип әйтелеп калынган, чөнки аның имамы да беренче булган кеше Нугай милләтеннән булган һәм ул бу мәчеттә 40 ел эшләп ахун дәрәҗәсенә менгән. Шуңа күрә хәзер инде аннан бу мәчетне мин килгәч без аны яшел төскә буяган идек, диварларын. Аннан соң аны яшел мәчет дип әйтә башладылар. Менә хәзер тагын үзегез дә күрдегез, без монда ремонт эшләре башкарып, хәзер ничек атарлар дип ансын белмим инде. Иншалла, гыйбадәтханәләребез бар, дин ирекле. Мәчетләрдә милләттәшләребезне күбрәк санда күрәсе килә ди Юнус хәзрәт. Әстерхан өлкәсе Диния нәзарәте җирле дуслык татар иҗтимагый оешмасы белән аралашып яши. Киңәшләшеп эшлибез ди алар. Татарстан белән дә тыгыз элемтәдә. Альхамдулилля, через ЦДУМ России Татарстан общаемся. Альхамдулилля, по благословению Верховного муфти России Талгат Хазрат Таджиддина выезжаем ежегодно на форум религиозных деятелей татарских, который проводит Всемирный татарский конгресс. Альхамдулилля, за это им слава, искренняя благодарность за то, что они собирают мусульман, собирают имамов всех регионов и собираемся и обсуждаем богоугодные вопросы, касающиеся мира, сотрудничества, взаимоподдержки, выручки. И для того, чтобы мы, люди на этой земле, создание Всевышнего, были вместе, также мы пользуемся трудами наших татарских ученых, как имам Марджани. Ныклы иман белән аралашып бергә яшәргә язсын. Гөлия Садыкова, Татарлар, Әстерхан. Дөнья буйлап сәяхәтебезне дәвам итәбез. Чиратта Нур-Султан шәһәре. Бүген сүзебез анда гомер итүче милләттәшебез тәмле һөнәр остасы Әхмәрова Наилә Измаил кызы хакында. Ул тамырлары белән Пенза һәм Омск өлкәләреннән икән. Казакъстанның үз хәбәрчебез Таңсылу Насырова дәвам итә. Ул берсеннән берсе матур һәм баллы прәннекләр пешерә. Бер караганда төрле формаларда киселеп пешерелгән прәннекләрнең составы бер: он, йомырка, май, бал тәмләткечләр. Әмма гади генә прәннекнең дә аерым бер сире бар икән. Есть один секретный ингредиент из Азии, это бадьян.
который очень хорошо сочетается и с имбирем, и с корицей. Он полностью раскрывает и дополняет их вкус и аромат, который очень понравился моим сладкоежкам, которые возвращаются ко мне вновь и вновь. Тәмле итеп пешерүдән, махсус саклау һәм суытудан кала төп мәшәкать ул бизәү. Төрле төсләргә буялган шикәр шәрбәте белән каплаудан кала, остабикә Наилә ханым матур сурәтләр булдыра, аларга җан өрә. Шунысы гаҗәп, ул беркайда да рәсем ясарга өйрәнмәгән, әмма аның югары сыйфатлы эшләренә карап исең китә. Бу сәләт безнең канда ди ул, аның апа-абыйлары да шулай ук бик оста итеп рәсем ясыйлар икән. Почему пряники? Потому что для меня они как холст. То есть на них можно рисовать. Для работ, для рисования я вдохновляюсь природой, красотой, красивыми людьми, пейзажем, своим городом. Наилә апаның төп кагыйдәсе бер кайчанда кабатланмаска, аның уникаль рәсемнәре ярты елга кадәр сакланалар. Тагын бер гаҗәп факт, ул бер кайчанда кагаз битендә рәсем ясамый, аның иҗат карыбары прәннек, кешегә бүләк итүе дә күңелле. Мин дә Наилә ападан рухланып, сезгә, кадерле тамашачылар, үзем пешергән йөрәгемне бүләк итәм. Без аны башта кырыларын ясадык, хәзер инде алдан әзерләнгән йомырка аксымын тулгатып, шикәр белән куштык та кырыларына кадәр тутырачакбыз. Әзер, инде ул бераз суынып алгач, шәйләп тә алырга була. Ашларыгыз тәмле булсын. Таңсылу Насырова, татарлар, Нур-Султан шәһәре, Казакстан. Оренбур өлкәсенең татар каргалысында гасырдан артык бергә гомер иткән 5 парны кутладылар. Юбилярларны туганнарыннан тыш авыл халкы җирле һәвәскәрләр дә тәбрикләде. Төбәкнең иң зур татар авылыннан Фирузә Сәләмова. Бу юлы 5 гаиләне тәбрикләделәр. Иңгә иң куеп, 50-60 ел бергә яшәргә насыйп булган аларга. Сабый чакта әти-әниләр балаларын кулларыннан җитәкләсә, инде алар үзләре, ул кызлары, оныкларының кулларына таяна. Яшәү өчен шартлар да үзгә. Авылда 5000 ләп кеше, 1200 ләгән йортта гомер кичерә. Шул исәптән 1000нән артык бала 18 яшькәчә. Татар каргалысының 2 мәктәбендә 635 бала белем ала. 3 гыйбадәтханәсе, 2 балалар бакчасы бар. Саланың озынлыгы да 5 чакрым. Күркәм бәйрәм оештырылган мәдәният йорты авыл уртасында урнашкан. Гаиләләрнең 4-се сугыш чоры балалары. Хәзер инде чәчләренә көмеш кунган, 80 ваклаганнар. Аларның балалык елларын сугыш чоры авыр хезмәт етте. Парларның берсе Василия апа белән Рауил абый Юсуповлар. Сугышлар бетеп, тормышлар рәтләнә башлагач, 1959 елда гаилә кыралар. Хәзер аларның 3 баласы, 3 оныгы белән 3 онык чыга. Дөнья булгач төрле вакытлар булды. Авыр елларда үстек. 59 елны кірдім Пухартилге. Шуннан бері эшләп, да пенсия эшләдем. Почетный грамоталарым бар. Юсуповлар белән Роза апа Фәрит Каримовлар кыда-кыдагыйлар да әле. Туйлар китабына кулда куйдылар. Һәрберсенең йөзендә шатлыклы елмаю, бер-берсенә хөрмәт ярату. Авылда туып, бер Сакмар елгасының суын ичеп, яшел хәтфә үләнле су буйларында, гөл чәчәкле болыннарда уйнап үсәләр. Яшьләр кавышалар һәм бер-бер артлы мәхәббәт җимешләре, сабыйлар туа. Аллаһ Субханаһу ва Тааля бер тирәк алма агачын үстерә. Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы алмаларны икегә бүлеп җир шарында тарата. Һәм дә менә шушы ике өлештә булганнары дөнья тормышында әгәр дә бер-берсен табалар, иң бәхетле булалар. Барлык авырлыклар безне һәм безнең яшьтәшләрне бер-береңне кадерләргә өйрәтте, дип сөйләде юбилярлар. Алар күмәк хуҗалыктагы барлык эшне үтәде. Колхозчы да, пешекче дә, җитәкче дә, шәл бәйләүче дә җиренә җиткереп эшләүләре белән хөрмәт казандылар. Безне әти-әниләр өйрәтте бит. Булгысынса җиң ичендә булсын дигән.
ояғы сынса, қоныш ішінде болсын дейді. Шул әтен-елерінің әйткен нелерін тыңлап инде сөзләрен, васыятларын яшадык. Һәр бер гаиләнең үз шәҗәрәсе бар. Иң саллысы 66 ел бергә гомер итүче Галия апа белән Мустафа абый Исхаковларның нәсел дәвамчылары 27 кеше. Бүген алар яраткан дәвати белән дәвами. Юбилейларны котларга оныклары, оныкчыклары, балалары килгән иде. Үзегезнең бөтен тукымыгызга, балаларыгызга, оныкларыгызга, оныкларына бәхет. Бриллиант туйларын бәйрәм итүче һәр гаиләнең тормыш йомгагы әкрен генә сүтелде. Матур мизгелләре презентациядагы фотоларда чагылды. Фотолардагы япь-яшь егет һәм кызлар инде улыгаеп, чәчләренә көмеш кунса да, аларның һәр берсенә булган җылы мөнәсәбәте бер дә үзгәрмәгән. Киресенчә, еллар үтү белән хисләре ныгыган. Аларның бүген бер-берсенә олы хөрмәт белән караулары ят кешегә дә сизелеп тора. Кайбер бәйрәмнәр онытылмаслык булып күңелгә уелып кала. Бу да шундыйлардан иде. Залдагы һәркем үзенең тормыш юлдашы белән горурланып һәм шатланып утырды. Татар каргалысында озын гомер итүче, хөрмәткә лаеклы парлар әле күп. Чиратта аларның тантанасы. Оренбур өлкәсеннән Фирүзә Әбсәләмова, татарлар. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз, һәр вакыттагыча хәбәрләшеп яшик. Исән, имин булыгыз.